Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле мөселман кардәшләребез. Бүген Рамазан шәриф аеның 7нче көне. Сезне Идел Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны бәйрәм итүгә әзерлек чаралары һәм гомумән дини вәзгыять белән таныштыруны дәвам итәбез. Бер юлы 10 000 кеше намаз укый алырлык җәмигъ мәчете төзү урыны билгеле. Гыйбадәт кылу бинасын төзү өчен Кырлай парк урнашкан мәйдан сайланган. Мәгълүм булганча, Казан шәһәре җәмигъ мәчете комплексы төзелеше федераль планга кертелгән иде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Беренче чиратта бу мәчет 1100 елга багышланган мәчет булачак. Аннан соң бу мәчеткә килү дә уңайлы булырга тиеш. Чөнки читтәрәк булса, мисал өчен Миграч бистәсендә Вознесение, Мирный бистәсе булса, анда бит килерлек түгел. Мәсәлән, Залесныйдан тегеннән моннан центрда булса, минемчә уңайлы. Аннан соң бу мәчет барыбызны берләштерә торган урын булырга тиеш. Җомга вакытында без читтән яисә читкә бара алмыйбыз. Шуңа күрә мәчет минем фикерем буенча да, аннан соң мусульманнар фикере буенча да мәчет үзәктә булырга тиеш. Беренче тәравих намазына Яңа Шигали авылында мәчет өлгерде. Аны төзүгә мәхәллә халкы да, иганәчләр дә ярдәм итте дип шатлыгын уртаклашты Яңа мәчетнең имам хатибы. İnşallah әзгенә эшләр кылды мәчетне төгәлләп кертер өчен әйме эшкә безнең әле кабердар килеп җитмәде, әле территорияны ясап бетерәсе бар, забурлар, иншаллах эшләр бар әле. Рамазан ае беткәннән соң, Алла бирсә, балалар җыя башлаячак, әйме иртәнге якта балалар җыеп, инде 3 яшьтән 6-7 яшькә балаларны җыеп монда дәресләр уздырачак без Алла бирсә, әйме аннар инде мәчет янында курслар ачылып җибәрәчәк, балаларга да, яшьләргә дә, барысына да, кызларга да аерым, ятларга да аерым, әйме. Ураза тоту айына керү белән Татарстанда Рамазан изге гамәлләр ае хәйрия марафоны башланды. Ел сайын игълан ителә торган бу акция Татарстан мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан авыру балаларга, аз керемле гаиләләргә һәм мохтаҗларга ярдәм йөзеннән оештырыла. Закат фондының 1000-гә якын гаиләдән торган даими базасы бар. Бу базага мохтаҗ гаиләләр керә. Һәм һәрбер гаиләне без беләбез, кайсы нәрсәдә мохтаҗ икәнен. Кемгәдер дәвалану курсы кирәк, кемгәдер азык-төлек кирәк, кемнеңдер борычлары күп җыелган мәсәлән. Без ел сайын Рамазан аенда алдагы елдан күбрәк ярдәм күрсәтергә тырышабыз, ләкин инде менә дөньяда барган үзгәрешләр һәм пандемия аркасында без кимендә узган елгы Рамазан дәрәҗәсендә калырга ниятләп торабыз. Казанның Галиев мәчетендә көн сайын Коръән хатим кылына. Татарстан Коръән хафизләре илә намазыннан соң бер җүзне укып чыга. Һәр кем Галиев мәчетендә һәм онлайн режимда Коръән хатим кылуга кушыла ала. Галимнәр дә әйтәләр, кешегә Рамазан аенда бер тапкыр яки Коръәнне укып чыгарга сөннәт, яки аны мәсәлән таравихта хатимдә аны тулысынча тыңлап чыгу сөннәт булып санала. Ул бик зур әҗр савап. Ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның сөннәтенә иярү була. Татарстан мөфтияте республика күләм ифтарда катнашу өчен волонтерлар җыя. Быел җәмәгать ифтары 10нчы тапкыр үткәрелә һәм барлыгы 10 000 кешегә исәпләнә. Юбилей ифтары уздыру Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә 30 апрельгә билгеләнгән. Шулай ук 14 апрельдә Туган авылым милли комплексында журналистлар өчен, 15 милләт йортында Туфан ага Миңнуллин истәлегенә багышланган ифтар ниятләнгән. أشهد أن لا إله إلا الله. Рухи моң иҗат берләшмәсе изге Рамазан аенда республика күләм татар азаны 2022 конкурсын игълан итте. Мәхәлләнең иң яхшы мәзине 17 апрельгә кадәр ачыклана. Катнашырга теләүчеләр барлык мәгълүматлар белән Азан татар сайтында таныша ала. Безнең иң төп максат, иң зур максат дип әйтәгәндә ул инде глобаль максат татар азаны менә шушы төрек, гарәп, Малайзия азаннары дәрәҗәсенә чыгарып булмас микән. Безнең күрсәтерлегебез бар. Без мөселман иң төньякта яшәүче мөселманнар дип әйтәгәндә, безнең үзебезнең регистр, тавыш регистры, безнең үзебезнең моң
бер файдалы хәбәр. Нәзарәт сайтында Рамазан 2020 төп сораулар сәхифәсе эшли. Димәк, Рамазан айы белән бәйле мәгълүмат бергә туплап бирелә. Табуда җайлы һәм уңайлы. Бүгенге шушылар иде. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын дигән теләктә сау булашам. Исәнлектә күрешик.